حي على الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Аллаһ Субхана ва Тааля ошбу көннең бәрәкәтен җөмләбезгә ирештерсә иде, һәм нинди хыялларыбыз булса, теләкләребез булса, шул хыялларыбызга, теләкләребезгә ирешергә Аллаһ Раббул Иззә насыйп әйләсә иде. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям ахыр заман галәмәтләре турында сәхабәләренә сөйләгән вакытта әйткән, кыямәтнең бер галәмәте булып тора, кешеләрнең арасында ышанычлык югалыр диде. Ягъни доверие дигән әйбер. Бер-берләренә сүз бирешерләр, ләкин сүзләре үтәмәсләр. Бер-берсе белән договорлар корырлар, договорларны үтәмәсләр, алдарлар. Менә шул ахыр заман галәмәтләре бүгенге көндә ул һәр җирдә күренә. Кайбер кешеләр килеп шикаять итәләр. Хәзрәт, менә мин мусульманнарга бирдем менә шундый хәтле акча, менә алар инде сөйләшкән идек шул хәтле көнгә, менә инде хәзер бер ел үтте, шалтыратасың, ачулары килә. Имеш, мин аларның акчаларын алам, мин бит үземнекен генә сорыйм дип, кая инде менә нигә алар эшлиләр шулай дип, фәлән дип сораулар белән мәшәкатьләре белән киләләр. Бер генә кеше түгел, Казаннан да, Чаллыдан да булдылар, әй бит. Бу бит инде бер куркыныч бер әйбер. Әгәр дә бу галәмәт, уйлап карагыз, менә бу галәмәт алдаучы кеше, ышанычсызлык, бу галәмәт синдә туры килде икән, димәк синдә бик зур проблема була кыямәт көндә. Синең дә, син өстеңдә. Син бит ышанычсыз. Аллаһ субхана ва тааля инналлаһ я'муру ан туадду аль-аманата иля ахлиха. Аллаһ Тәгалә әмер итте. Нәрсә? Әманәтне, ягъни алган әйберне кемгә бирергә? Ан туадду иля ахлиха, аның хуҗасына. Ә ничек син акча кирәк булганда, әйбер кирәк булганда мал аласың, ә кайтарганда кайтарасың килми. Ярар, ул кеше сабыр итер, көтәр. Но бит әле Аллаһ Тәгалә бар. Аллаһ Тәгалә бит ул кеше шикелле җәза бирми, ул икенче төрле җәза бирергә мөмкин. Әгәр дә син уйлыйсың, мин алам, аның барыбер кайберләре бар, аның акчасы болай да күп, әле простит. Ул бит андый хөкем дөрес түгел. Әгәр дә аның акчасы күп икән, димәк аны алдарга буламыни? Ярамый, аңа хыянәт итәргә ярыймыни? Ярамый беркайчан да. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер тиен өчен дә җавап бирәсез дигәч, бер тиен өчен дә җавап бирә торган булса кеше. Ә күз алдына китерә, син 500 мең алгансың, 1 миллион алгансың, мал ниндидер алгансың, ә кешесенә кайтармыйсың. Иртәгә бит үлеп китсәң, нәрсә була синең белән? Көннәрнең бер көнне Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям йөзе үзгәрде. Бите үзгәрде, төсе үзгәрде. Сәхабәләр сорау бирделәр: "Я Расулуллаһ, синең йөзең үзгәрде, нәрсә булды?" Ул әйтә: "Минем яныма Җибрил килде. Һәм әҗәткә алып, әҗәтне кайтармаган кешеләр турында аларны нинди көчле һәм куркыныч газап көткәнен миңа хәбәр бирде. Һәм минем шуңа күрә йөзем үзгәрде", ди, куркудан. Беләсезме, нәрсә көтә әҗәткә алып, әҗәтне кайтармаган кешеләрне? Әле монда 100 сум алып, борчылып йөрисең, ничек бирергә микән, куркып торасың. Ә кемдер миллионнарны алып, йоклый тыныч. Менә әҗәтең бар. Һәм синең теләгең, мәсәлән, кайтармаска. Синдә бит зур проблема була кыямәт көндә. Зур проблема кыямәт көндә. Әгәр дә син әҗәтне алган вакытта кайтарам нияте белән аласың, проблема юк. Аллаһ субхана ва тааля Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кемдә кем әҗәтне ала, кайтару нияте белән, Аллаһ субхана ва тааля аңа җиңеллек бирә кайтарырга. Күрәсезме? Кайтару нияте белән. Ләкин әлбәттә, кайтармый торган кешеләрдә ике категория бар. Кемдер кайтарасы килми, лучше машина алам, чит илдә җал итеп кайтам, но әҗәтне кайтармыйм. Ә бар шундый категория, кемнәр кайтарырга телиләр, ләкин мөмкинлекләре юк. Менә шулар турында Аллаһ субхана ва тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ин кана зу усратин фаназиратун иля майсара". Әгәр дә берәр кеше синнән әҗәткә алды икән, һәм син аның авыр хәлен беләсен икән, ул бик авыр хәлдә. Җиңел түгел, тырышып эшли. Дигәндә монда, ну, берничек тә түли алмый. Вак-төяк сумлар белән, сумнар белән анда яисә гел бирә алмый икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, фаназиратун иля майсара. Хәле җиңеләйгәнчә сабыр ит, диде. Подожди, диде. Ашыктырмагыз, бирер. Хәле яхшыргач. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва ан тасаддаку", әгәр дә сез аңа әйтсәгез, ярый, кардәш, бирә алмыйсың икән, садака булсын. Хәйрул ләкум ин кунтум тәгъләмун. Бусы тагын да хәерлерәк, әгәр дә сез белсәгез. Әле бер көнне, бер көнне күптән түгел генә бер кардәш, бер кардәш, аның бик күп балалары бар гаиләдә. Китте кибеткә. Ниндидер бер әйбер алырга. Миннән сорау бирә. Каян алырга була? Мин әйтәм, бар шунда, шунда, анда бер яхшы безнең кардәш эшли. Ул киткән шунда, анда барып җиткәч, мин әйтәм, трубканы бирәсең, мин ул кардәшкә бер-ике сүз әйтермен. Ул киткән, ул кардәшне күргән, миңа трубка биргән, мин әйтәм, менә бу кеше, моның бик күп балалары бар, бик авыр хәлдә, фәлән дип аңлатып бирдем. Әгәр дә теләгең булса, садака бир, Аллаһ ризалыгы өчен, теләмәсән, 50% скидка бир, яисә ансын да мөмкинлек булмаса, әйтерсен, акчасын җыербыз, Аллаһ ризалыгы өчен кардәшләр белән урысча әйткәндә скидываться итеп, ул кешегә ярдәм итербез. Ул күпмедер вакыт үткәч, бу кардәш әйтә, хәзрәт, булды, зур скидка белән бер әйберне зур скидка белән алдым, икенче әйберне гел бушка бирдем. Ләкин мин бу теге кешегә әйттем, син беләсеңме нәрсә ул садакатул җария? Садака җария дигән әйбер, ул сиңа дәвамлы китерә торган савап әйбер. Мин әйтәм, ул үзенең бүлмәсендә шул ковер, мәсәлән, башка әйберне, батареймы, тәрәзәме куя торган булса, ул аңа файда китерә торган булса, секунд саен, һәрбер мизгел саен син йоклап ятасың, ә сиңа әҗер савап бара. Син эштә йөрисең, сиңа әҗер савап бара. Ул бу сүзне ишетү белән, хәзрәт ди, мин аңа бисмилла отдал ди. Подарил ди. Аның бәясе бәлкем бер 10 мең булгандыр, может, может 5 мең, ансын белмим. Но күрәсезме, кешегә әйтеп торгач, садака җария, әҗерен савабы нинди дигәч, ул әйтте бисмилла. Теге кеше әҗәткә алам дигән иде, но бу әйтте, ва ин тасаддаку, сиңа садака булсын. Менә безгә дә җәмәгать өйрәнергә кирәк. Әгәр дә кемгәдер сезгә әҗәте бар икән, һәм чыннан да бик авыр хәлдә, бер өлешне булса да кичерегез. Мөмкинлек бар икән, весь полностью әҗәтне кичерегез. Моңа мисал иттереп, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә хәбәр бирә. Бәни Исраил заманнарында бер бай кеше яшәгән, нык бай кеше. Һәм халык аның байлыгын белгәч, һәр вакыт килә иде, бир, бир, долг, әҗәт, фәлән. Ул бусына бирә, тегесенә бирә. Бөтен эшчеләренә дә әйткән, әгәр дә мөмкинлекләрегез бар икән, әҗәткә бирегез. Әгәр дә мөмкинлекләре юк икән кайтарырга, гафу итегез дип өйрәтә иде. Үзе дә һәм башкалар. Менә бу кеше үлә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә. Карагыз, үлә. Аллаһ каршына килеп баса. Һәм Аллаһ субхану ва тааля аңа әйтә: Син дөньяда бөтен кешеләрнең әҗәтләрен бирә алмаган кешеләрнең әҗәтләрен кичерә идең. Югыйсә минем хакым кичерергә күбрәк синекенә караганда. Һәм мин сине кичерәм, диде. Бар кер җәннәткә. Күрәсезме? Менә бүгенге көндә. Ләкин минем әйтәсем килми, кем менә син әҗәткә бирдең, син әҗәткә бир, бирдең, һә бөтенесен кичерегез. Юк. Әгәр дә мөмкинлек бар икән, теге кешене кайтарырга, кайтарсын, көтегез, сабыр итегез. Һәрбер минут, һәрбер көн, сәгать көткәнегез өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, кем дә кем әҗәт түләми алган кешенең әҗәтен көтеп торса, аңа һәрбер үткән мизгел өчен садака савабы языла. Сез бер нәрсә эшләмисез, көтеп торасыз бер көн, бер ай, бер ел. Ә сезгә бер ел эчендә гамәл дәфтәрләрегезгә садака, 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 садака дип язылып тора. Көткән өчен генә, субханалла, беләсезме? Ә түли алмаган кешегә авырлык килә икән, хәерлерәк, әлбәттә, тулысынча яисә өлешен кичерергә. Ул вакытта савабы тагын да күбрәк. Бәлкем Алла Субхана ва Тәгалә шул менә шу юмартлык өчен, кичерү өчен сезне җәннәткә кертер. Без, безне җәннәткә кертер. Без белмибез. Ну, наглый кешеләр бар. Наглый кешеләрне мин дә яратмыйм, сез дә яратмыйсыз. Дай денег, мин сиңа отдам. И потом еллар буе суза. Чит илләрдә ял итеп тегендә монда. Ул дөрес эш түгел. Андый кешеләргә нәсихәт итәм. Аллаһтан куркыгыз. Иттакилла хайсума кунт. Пәйгамбәребез әйтмешли, Аллаһтан куркыгыз, кайда гына булсагыз. Бәлкем син әҗәтеңне бирмичә чит илгә китсән, шунда үлеп китерсен. Алла сакласын. Яисә тагы берәр нәрсә булып чыгар. Аллаһ Тәгалә икенче яктан синнән берәр әйбер алырга мөмкин. Сак булыгыз. Әҗәт дигән әйбер куркыныч. Пәйгамбәр саллаллаһу хәтта хәтта җиназа укымаган андый кешеләргә. Хәтта җиназа укымаган андый кешеләргә. Пәйгамбәребез яратмаган андый кешеләрне. Ләкин әҗәткә алу харам түгел, шуны да белегез. Әҗәткә алырга мөмкин. Мөмкинлек теләк бар икән нәрсәгәдер, чыннан да бик кирәкле әйбер, акчаң җитми, алырга була. Ә болай ял итәргә барырга, дигәндә монда кыйбатлы машиналар алырга акчам җитми дип, бу әҗәт түгел, бу исраф кына була. Шуңа күрә әҗәткә алган вакытта уйлагыз, ни өчен аласыз һәм нәрсәгә туздырасыз. Кыямәт көнендә һәрбер әйбер өчен җавап бирәсе була. Кыямәт көнендә һәрбер әйбер өчен җавап бирәсе була. Пәйгамбәр саллаллаһу шулай дигән. Омар ибн Хаттаб, Абу Бакр ул өчәүләп ачлыктан чыгып, бер сәхабәнең өендә ашап утыргач, ашап бетергәч, пәйгамбәребез әйтте: Кемнең кулында минем җаным, ант итәм, ди. Ягъни валлаһи ди, Аллаһның исеме белән ант итәм. Иртәгә без моның өчен Аллаһ каршында җавап бирәбез. Харам эш түгел. Хәләл бит, тәмне ашау мубах. Ашыйсың савап түгел, ашамасаң гөнаһ түгел. Но пәйгамбәребез әйтә, сорауга биреләчәксез. Сорау бирәсез. Тәмне ашаган өчен, тәмне эчкән өчен сорау биреләчәк сезгә, диде пәйгамбәр саллаллаһу. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Әгәр дә шөкер итсәгез, без сезгә арттырабыз. Шөкер итсәгез, арттырабыз. Дога кылыгыз, әгәр дә кемнең әҗәтләре бар икән бүгенге көндә, Раббым Аллаһ, ярдәм ит миңа якын арада әҗәтләрне түләп бетерергә. Ярдәм ит. Зинхар, ярдәм ит. Үтенеп сорагыз. Аллаһ Тәгалә сезгә ярдәм итер, үзегез дә сизмәсез. Һәм иң беренче тәүбә кылыгыз. Күп истигъфар кылыгыз. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла дип. Чөнки гөнаһлар ризыкның килүенә бер сәбәп булып тора диде. Килмәвенә, то есть. Ягъни сезгә килә торган ризык кире кайта гөнаһларыгыз аркасында. Шуңа күрә гөнаһтан тәүбә кылыгыз. Үземә нәсихәт итәм һәм сезгә Раббым Аллаһ безнең бөтен кылган хаталарыбызны, кимчелекләребезне гафу итсен. Минем әйткән сүзне сез ишеттегез. Әгәр дә ул дөрес икән, ул Аллаһ субхану ва тааладан. Әгәр дә мин хаталандым икән, ялгыштым, ул миннән һәм шайтаннан. Раббым Аллаһтан гафу сорыйм һәм сез дә сорагыз, чөнки Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм ярлыкаучы. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахимул джавадул каримул алил азимус самиуд дуа.